Сәхнәдәш, сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар. Исәннәрмесез? Бүгенге көндә ялкау булмаган һәр икенчесе җырлый. Ләкин ул андыйлардан түгел. Сәхнәгә ул җырлый белгәнгә күрә чыга. Кем ул? Кайдан? Нинди җырлар башкара? Барысында тапшыру барышында ачыкларбыз. Инде студиябызның кунагы, мен алдан хәбәр иткәнчә, яшь җырчы Илнар Миранов. Хәерле кич, Илнар. Сәлемсез, Айгөл. Илнар Миранов әллә ни яңа исем булмаса да, күпләр аны белмидер кебек. Әйе, ул шәхси концертлар бирми. Әмма республикабызда булган дәүләт чаралары, бәйгеләрдә сине очратырга була. Шулай бит? Әйе. Мин синең белән күптәннән таныш. Шуңа да сине бүген тамашачы белән таныштыру, ишеттерү минем максатым. Димәк, тапшыруыбызны танышу киче буларак башлап җибәрәбез. Әйе. Кәйфләрең ничек? Башта сорыйм әле. Бик яхшы. Син бит әле студент, укучы, әйеме? Синең укуларың ничек бара дип сорау яхшырак булыр. Мин икенче курста әле менә озаклама бетәм, майда магистратурада, институтта укып йөрим. Меня рәхәт Наганиевада. Сәхнәдәш тапшыру Татарстан яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Тере тавышка җанлы концерт. Һәм бүген сез моңа инанырсыз, тапшыруны ахырына кадәр карап, тыңлап бетерегез. Илнар, мин инде күптәннән беләм дип әйтәм, чөнки син Казанга килгән еллардан мин синең белән танышырга, миңа танышырга шундый җай чыкты һәм күп кенә бәйгеләрдә мин сине күрәм һәм әйтергә кирәк әле, син күп кенә бәйгеләрдә катнашып кына калмыйсың. Син шулай ук җиңүче һәм шулай ук танылу аласың. Синең өчен менә бу бәйгеләрдә катнашу нәрсә бирә? Минем өчен бу бәйгеләрдә катнашу беренчедән опыт җыям. Тәҗрибә. Әйе, тәҗрибә җыям. Шуннан соң инде ул бит инде сәхнәгә чыгу. Сәхнәдә тамашачыга җырлау ул үзе бәхет. Шуңа күрә мин менә һәрбер теге рус әйткәндә возможность булганда, мөмкинлек булганда мин сәхнәгә чыгам инде. Җырларга тырышам. Һәм әлеге мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска тырышасың. Әйе. Илнар, менә моңлы, талантлы җырчылар Башкортстаннан килә дигәнгә тагын бер дәлил син. Сөйләп, таныштырып үз әле үзең белән, чөнки сине күпләр белмидер дип юкка әйтмәдем. Инде син татар эстрадасында, татар сәхнәсендә күптән булсаң да, сине әле белмәүчеләр дә бардыр. Таныштыр әле үзең белән. Кайда тудың, ничә яшь, паспорт номерың, өйләнгәнме? Өйләнгәнме? Монысы инде шаяра булды, бераз гына киеренкелекне бетерер өчен. Әйе. Мин тумышым белән Башкортстаннан, Дәүләкән районында туып үстем. Бүтән җырчылар кебек инде, балачактан ук җырларга анталдым инде. Шуңа күрә менә Башкортстанда хореография белән дә шөгыльләндем. Шуннан соң инде менә Уфа киттем, сәнгать училищесына укырга. Анда мин балачактан ук минем өчен менә җырлау, сәхнәдә эшләү минем өчен ул менә никтер профессия кебек күрмәдем мин ул профессияны. Шуңа күрә мин училищеда инде беренче курска баянга укырга килдем. Баянга кердем. Димәк, син музыкаль коралда уйный беләсең? Баянда уйный беләм. Инде күптән уйнаган юк. Син моны хәзер мин уйна дип әйтмәсен өчен әйтеп куясың инде, әйеме? Менә шуннан соң инде беренче курска кергәч, минем теге коллегаларым, менә дусларым барысы да ишетеп җырлаганны, ник син менә баянда йөрисең, нишләп шулай йөрисең дип инде бик күпләр шулай әйтә иде. Мин үз фикеремдә идем. 2 ел үз фикеремдә булдым. 2 ел буе баянда укыдым. Менә миңа бик ошый иде. Ә нигә тамамламадың? Мин күчтем 3нче курста вокал бүлегенә. Инандырдылар сине, яки сиңа шул җырчы булу турындагы сүзләр аңыңа барып җитте, әйеме? Әйе. Менә ул шулай шундый хәл булды.
Мин класста, баянда миңа өйгә эш бирделәр, уйнарга инде да пьесамы, нәрсәмә да, санатымы ятларга. Шул санатында мин үзем җырлап утырдым, менә теге уйнап. Минем беренче укытучым Римуршан Садыкова ишек артында ачып, шуннан соң ишекне ачып әйтте, кем шулай җырлый ди. Мен әйтәм, менә мин. Шуннан соң инде ул мине үз классына Чакырды. чакырды, вокал бүлегенә 3нче курска уже менә инде вокал бүлегенә килдем. Һәм вокал белән шөгыльләнә башладым. Мин академ вокал академик вокалда укыдым 2 ел. Шуннан соң инде китте беренче конкурслар, беренче чыгышлар. Безнең репертуар анда инде шул безнең ариялар, шундый менә ниләр вокалистлар белән өйрәнә башладык. Мин инде теге авылда туып үскәч, мин белмим нәрсә инде ул вокалистлар, нәрсәләр. Минем өчен ул бик теге яңа ниндидер теге ничек әйтим икән, правила, Кагыйдәләр. Кагыйдәләр, яңа кагыйдәләр булгач, инде мин башта уйладым, нәрсә кирәк микән миңа. Шуннан соң инде тора бара Уку дәврендә син инде уку төшендең. дәврендә инде җырлый башлагач, ариларны җырлый башлагач, ничектер инде менә Тәмен тойдым инде. тәмен тойдым. Ошый башлады. Синең җырлаганда ук күренә. Сиңа менә шушы җырлавың ошаганы, син яратып җырлыйсың. Сүз дә юк. Казанга килүнең юллары ничек булды? Ничек син Казанга килдең? Мин белүемчә, син консерваториягә керергә теләгәнсең, ләкин сине алмаганнар. Кабул итмәгәннәр сине. Кабул итмәделәр. Менә мин шул итем әзерләнеп килдем. Әйе. Без укытучы белән шундый җырлар, ариялар, шундый программа әзерләдек, шундый көчле. Ләкин узмадым, баллар җыя алмадым. Миңа анда иң балл битендә анда куялар 55ме, мин 55-не җыя алмадым. Сәбәбе нәрсәдә бу синең дулкынлануымы, әллә әзерлек тулы дәрәҗәдә булмавымы, әллә сине таный күрә алмауларында булдымы икән? Белмим нәрсәдә булгандыр. Бик күпләр әйтүенчә, менә кем минем белән шул консерваториягә укырга кергәндә, бик күпләр әйтүенчә, менә син керәчәксең, менә синдә Әйе, синең җырлау сәләтең, җырлый белүең, ул көн күбек ачык күренеп тора, бәлки син ул вакытта ачылып бетә алмагансыңдыр. Белмим нәрсә белән. Миңа әйттеләр, менә консерваториягә килгәч, сиңа яңадан училищега керергә әйттеләр миңа. Менә Казан, мин бит инде Уфада беттем училищене. Миңа тамамладым. Алар әйттеләр инде менә Казанга барырга, яңадан өйрәнергә, дыхание куярга, тегесе шулай. Димәк, бу шулай булып чыга, сине Башкортстанда дөрес укытмаганнар дип әйтергә теләүләр булып чыга инде. Менә шул сүзләрне шуннан соң җиткергәч, минем беренче укытучыга ул шул хәтлегем җылаган. Авыр булгандыр. Әмма шуңа да карамастан син Венера Хатовна Ганиева курсында укыйсың, белем аласың хәзер. Менә русча әйткәндә, все, что не делается, делается к лучшему. Барысы да яхшыга. Менә бер дә үкенмим. Мин Венера Хатовнага кергәнгә. Менә бер дә. Чөнки менә син анда керүеңә үкенмәссең инде, син бер дә үкенмәскә тиеш. Консерваториягә эләкмәгәнгә. Эләкмәгәнгә. Венера Хатовнага укырга кергәнгә син куанырга гына тиеш. Бик нык куанам, чөнки менә ул минеке булмагандыр инде. Менә шул консерваториягә керү минеке булмагандыр инде, шул академ вокал өйрәнү, чөнки менә хәзер мин башка манерада җырлыйм. Миңа ул бик ошый. Менә ул минеке, үземнеке, эстрада. Миңа ничек ошый синең җырлавыңны тыңларга. Менә шундый шәхес безнең студиябызда. Яшь кенә булуына да карамастан, ул талантлы. Һәм бүген аның иҗаты белән сезне дә таныштырырбыз. Рәхмәтегез, инде сүзне сезгә бирәбез. Аккомпаниатор Вил Червинский шулай ук безгә бүген ярдәм итә. Рәхмәт, Илнар. Мин сине шундый сагындым,
Сизәсең микән шуны ак бураннар урап алса табарсың микән юлны син дә шулай сагына калсаң карама җилләренә жыр булып килеп керерсең наз тулы йөрәгемә син дә шулай сагына калсаң карама җилләренә жыр булып килеп керерсең наз тулы йөрәгемә мин сине шундый сагындым күзләрем шуңа моңлы айны болытлар капласа табарсың микән юлны син дә шулай сагына калсаң карама җилләренә жыр булып килеп керерсең наз тулы йөрәгемә Син дә шулай сагына калсаң карама җилләренә жыр булып килеп керерсең наз тулы йөрәгемә син дә шулай сагына калсаң карама җилләренә жыр булып килеп керерсең наз тулы йөрәгемә жыр булып килеп керерсең наз тулы йөрәгемә Яш җырчы Илнар Миранов студиябезнең кунагы. Без тапшыруыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Илнар, ничек киеренкелек бераз беттеме? Бераз тынычландыкмы? Әйе, бик каушыйдым. Дулкынлану юкмы? Дулкынлану хәзер бик әс. Шулай да дулкынларга мәҗбүр итәрме? Мин сине бераз гына бүген, чөнки компермитив сораулар булачак, бераз гына күңел кылларын чиртеп ала торган сораулар да булыр. Менә күп чараларда катнашасың. Күп җырлыйсың син, әмма сине белмиләр. Сәбәп нәрсәдә дип уйлыйсың? Нәрсәдә булырга мөмкин икән сәбәп? Менә җырчыларны ничек беләләр кешеләр? Менә барысы да ничек беләләр, әйт әле. Барысы да бит инде Инстаграмда утырмыйлар, барысы да контактта утырмыйлар. Шуңа күрә безнең төп менә аудитория дип әйтик, әйме? Аудитория бит инде ул карый, телевизор карый, радио тыңлый. Менә шуңа күрә инде минем уйлавымча, мине әле бик белеп бетермиләр. Минем бик әс реклама. Синең турында менә социаль челтәрдә куйгач, хәзер Болгар радиосы аккаунтына куйгач, Илнар ул бик тыйнак дип язган. Айсылу Габдинова, бу инде безнең коллегабыз, Айсылу бик тыйнак дигән. Бәлки бераз гына тыйнаклык та комачаулый торгандыр сиңа.
Анысы да бар, әйе. Анысы да бар. Мин бит инде менә институтта укып, мин бит вокал белән көне-төне шөгыльләнәм. Минем өчен вокал менә ул минем гомерем. Менә беренче теге ничә әйтим икән, беренче первый цель. Максат, беренче максатым хәзер менә минем инде вокал. Шуңа күрә инде менә бу елларны, менә ничә ел укыдым институтта, 4 ел буе укыганда инде мин тик вокал белән генә. Син бар көчне бирдең укуга, белем алуга. Белем алуга. Ләкин Илнар, вакыт җиткәндер инде тамашачыга чыгарга вакыт җиткәндер. Сәхнәгә чыгарга вакыт җиткәндер. Чөнки мин әйтер идем, син бик талантлы, син җырлый беләсең. Һәм кая гына җибәрсәң дә сине ышанып җибәрергә мөмкин. Чөнки ул бер кайчанда җырлый белмим яисә ничек дип әйтик, нотасына туры китермичә җырлый дип әйтеп булмый. Син шул кадәр дөрес җырлыйсың, шул кадәр төгәл җырлыйсың һәм күренә синең укыганлыгың. Ләкин бераз гына тагын бер комачаулый торган фактор, монда хәтта тыңлаучыбыз да безнең язып җибәргән Илнар Исмагилов. Сөйләшә дә белсә әле тагын татарча дип. Бераз гына менә шул үзенчәлектә дип әйтик, шул бераз гына комачаулый торгандыр. Мин әйтмәс идем Илнар Мирановны татарча сөйләшә белми дип. Ул сөйләшә белә. Ул бик тыйнак һәм әйтергә кирәк, ул шул кадәр сүзләрен үлчәп кенә һәм җиренә җиткереп кенә сөйләргә тырыша. Чөнки бар шундый кешеләр, күп сөйләшә торган, аз эшли торган кешеләр. Мин әйтер идем, Илнар Миранов аз сөйләшеп, күп эшли торган. Дөресме? Менә анысы минем турында. Һәм Илнар, менә бу очракта синең тыйнаклыгың турында әйтәсем килә. Тыйнак җырчылар алар продюсерлар белән эшлиләр, күп очракта менә син әйтәң, реклама җитми дидең, әйме? Бәлки монда сиңа ниндидер ныклы кул җитми торгандыр, сине юнәлтеп җибәрә торган сүз дә юк. Венера Хатовна һәр җирдә үзенең укучыларын, укытучы буларак үзенең укучыларын тәкъдим итә, һәр җирдә дә ул аларны шундый матур итеп күрсәтә белә. Ләкин инде менә продюсер мәсьәләсенә килгәндә, нәрсә дип әйтерсең? Чөнки яшь җырчыларга, синең кебек талантлы җырчыларга һәм тыйнак җырчыларга, аларга татар эстрадасында гына түгел, гомумән эстрадада үз урыннарын алырга бик катлаулы. Вакыт җитмәдеме икән? Бәлки берәр продюсер сиңа мөрәҗәгать тә иткәндер, бәлки синең үзеңнең теләгең бардыр, менә Болгар радиосы дулкыннары аша, Татарстан Яңа Гасыр телеканалы аша җиткерергә мөмкин яле. Чыннан да менә продюсер белән эшләү ул бик кирәкле әйбер. Чөнки менә син җырны эшлисең, җыр язасың, аранжировка эшләтәсең, теге үз көчеңдән килгәндә. Шуннан соң бит инде ул җырга клип ясатырга кирәк. Ул клипны кайдадыр күрсәтергә кирәк. YouTube каналларында күрсәтү ул урынлы сүз дә, ләкин анда аудитория шулай ук башка. Ләкин әйтәм, башка анда аудитория. Безнең халык бит инде әйтәм, уже менә кабатланам, телевизор карый һәм радио тыңлый. Ну, продюсер ул ничә әйтим икән, менә шушы бөтен җаваплылыкны үз өстенә ала, сиңа бары тик иҗат итәргә генә кирәк булачак. Менә ул шундый кеше булырга тиеш, һәрбер артистның, һәрбер җырчының шундый кеше булырга тиеш. Менә син бит инде теге, мин үзем шундый кеше. Менә мин һаваларда әзрәк шундый менә теге. Син иҗат кешесе. Мин иҗат кешесе әзрәк кайсы бер чакта теге очам, менә шундыйрак менә мин теге организационный ниләрдә, вопросларда тоже бик шундый. Син конкрет түгел инде ул мәсьәләдә. Менә мин шундый килем иҗат кешесе. Әйтәм бит, мин әле җырлар да язам. Менә шул төнне җырлар язам, көндез аңлашылды инде. Кайларда очып йөргәнлегең аңлашылды. Менә продюсер белән эшләү минем уйларымда бар. Уйларымда бар. Һәм мин белүемчә эш процессы башланган дип уйлыйм. Бу мәсьәләдә эшлисең. Син банкет мәҗлесләрдә чыгыш ясыйсың дип беләм мин, Илнар. Бу хезмәт күрсәтү юнәлеше гомумән ошыймы сиңа? Күзәтүләреңнән чыгып, нинди җырлар ярата безнең халык? Безнең халык ярата, менә ничә әйтим, җырлауны да шулай ярата. Менә син ничек сөйләшәсең, менә шундый гади җырлаганны ярата.
Мен бит хәзер менә сирәк булса да чыгыштырам сәхнәгә. Хәзер менә халыкның реакциясын күрәм. Халыкка тавыш кына түгел, җырлау гына түгел, энергетика бик мөһим дип әйтсәм. Мен әйтер идем, безнең студиябызда энергетика шулкадәр рәхәт. Гомумән, студиягә килгән һәр җырчы үз энергетикасы белән килә. Әгәр дә әле тагын җырлый белгән җырчы килә икән, аның турында дулкынламыйча, рәхәтләнеп аның җырларын тыңлап утырам дип киләсең икән, күз алдына китерәсең монда нинди энергетика. Илнар, инде бу урында синең җырлаганыңны рәхәтләнеп тыңлыйсым килә. Тыңлаучылар, тамашачылар да бик рәхәтләнеп, тыңлап, хозурланып утырырлар дип уйлыйм. Бүләк итәсеңме бер ике җырыңны? Рәхмәт. Күзләремдә минем нурлар кими сыман нурсыз кала кебек, җырларымда сүзләр. Әй сөеклем сине, хисең минем өчен әле һаман зәңгәр томан. Синең хисең зәңгәр томан. Синең хисең әле һаман зәңгәр томан, зәңгәр томан. Әй өметлем билгесезлек, тизрәк ачыл, тизрәк ачыл. Тизрәк үзгәр, аяз көн бул, тизрәк яктырып китсен йөрәгемнең чыңгылары. Юкка чыксын борчулары. Юкка чыксын борчулары. Борчулары, борчулары. Юкка чыксын борчулары, борчулары, борчулары. Нурлар кайтсын тизрәк, күзләремә, минем сүзләремә кайтсын, кайтсын нурлар тизрәк. Синең өчен яшим, бары синең өчен сөйгән ярым, сөйгән ярым. Иркәм минем яратканым. Синең хисең зәңгәр томан, зәңгәр томан. Синең хисең әле һаман зәңгәр томан, зәңгәр томан, зәңгәр томан. Зәңгәр томан.
Yaktı Кояш сине күрәр, чәчләреңне назлы җилләр генә. Кояш җилләр юл күрсәтер, очраштырмый безне җирдән игә. Кайчан гына очрашырбыз, unutur idem sağışımны. Күкрәгемә кушып җылый-җылый, тыңлар идем синең тавышыңны. Тыңлар идем тавышыңны, синең назлы тавышыңны. Көткән язлар китеп барды, синсез генә керәм инде көзгә. Ялгызлыкның газаплары үзәгемне минем өзә. Кайчан гына очрашырбыз, unutur idем сагышымны. Күкрәгемә кушып җылый-җылый, тыңлар идем синең тавышыңны. Тыңлар идем тавышыңны, синең назлы тавышыңны. Кемнәр генә, кемнәр сине белә, нурлы йөзләреңне көндә күрә. Эзләп тапсам алтыннарда, уятырмын назлап үбә-үбә. Кайчан гына очрашырбыз, unutur idem сагышымны. Моңлы җырлар булып тыңлар идем синең тавышыңны. Тыңлар идем тавышыңны, синең назлы тавышыңны. Тыңлар идем тавышыңны, синең назлы тавышыңны. Сез сәхнәдәш тапшыруын тыңлыйсыз һәм карыйсыз. Хәерле кич, дуслар, тагын бер кат. Менә мондый тавышны тыңлап арып булмый торгандыр ул. Нинди генә җыр башкарса да рәхәтләнеп тыңларга мөмкиндер. Илнар Миранов студиябызның конагы һәм без бик рәхәтләнеп тере тавышка җанлы концерт карыйбыз. Илнар, менә ничек барысыннан да аерылып торырга икән дип сорыйм мин синнән. Бәлки, син моны үзең дә белә торгансыңдыр. Синең үзенчәлек нидә? Чөнки менә син җырлаганда мин хәзер синең үзенчәлегеңне күреп тыңлап утырдым. Минем үзенчәлек беренчедән минем чәчтә. Тышкы кыяфәттә дип әйтәсең. Иң беренче чиратта тышкы кыяфәт белән каршы алалар. Киемгә карап каршы алалар дип әйтәләр. Димәк, тышкы кыяфәт. Үзенчәлекле.
Ләкин аңа карап синең комплексы юктыр бит. Юк, юк. Бик күпләр килеп, син кайчан чәчеңне кистерәсең дип китәләр, кайсы бер чакта. Ну, минем үземнең фикерем бар, миңа бик ошый. Яхшы, тышкы кыяфәттә булсын ди. Ләкин мин сине мәсәлән модель буларак сайлап алырга җыймы, мин иҗат кешесе буларак карыйм сиңа. Ай. Иҗатыңда үзенчәлек нидә? Чөнки эстрадада, сәхнәдә җырлап йөрүчеләр бик күп. Ә менә шулардан аерылып торган нинди сыйфатың бар синең? Тышкы кыяфәттән кала. Һәр җырчының үзенең менә һәрбер җырчы нәрсә белән аерыла, бер-берсеннән энергетика, шуннан соң инде харизма, тембрны инде әйтеп тә китмим, ул тембр бик Мөһим әйбер. мөһим әйбер, әйе, шуннан соң моң. Безнең татар җырларында моң булырга тиеш. Шуннан соң инде минем үземнең үзенчәлек, менә минем уйлавымча, мин бит инде теге Европа җырлар белән бик шөгыльләнәм. Әйе, мавыгасың. Әйе, менә шул Европа стилен татар җырларында да Шагылдыру. әйе чагылдыру, менә шулдыр дип уйлыйм инде минем үземнең теге аерылып тору. Ә халыкара сәхнәгә чыгу теләге юкмы синдә? Бик зур ул теләк. Менә шул хәтлегем минем менә ул хыялым, халыкара сәхнәсенә чыгарга, җырлар, русчада җырлар, инглизчәдә җырлар җырлыйсым килә. Шуңа күрә ул бик шундый хыял. Бәлки бу импровизацион рәвештә булыр. Бәлки безнең тамашачыларыбыз хәтта шаккатып та калырлар. Татарча радиостанцияда, татар телеканалында, татар егете ни өчен татарча тапшыруда шундый җыр җырлый икән дип. Ә менә шулай әйтик әле без. Әйдәгез. Әйдә чит телдә берәр җырлап күрсәтәл, инглиз телендә. Булсын импровизацион момент, булсын килешеп бетмәгән җирләре, әмма менә шулай эшлисе килә. Һәм без бик рәхәтләнеп Илнар Миранов башкаруындагы җырны тыңлыйбыз. Рәхим ит. What do I gotta do to make you love me? What do I gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me? And you rectify that you're not there. Oh, what do I gotta do to make you want me? What do I gotta do to be heard? What do I say when it's all over? When sorry seems to be the hardest word. Yeah, it's sad, so sad. It's a tough situation. It is getting more and more absurd. It's sad, so sad. Why can't we can talk it over? How it seems to me when sorry seems to be the hardest word. What do I gotta do to make you love me? What do I gotta do to be heard? What do I say when it's all over? When sorry seems to be the hardest word. It's sad, so sad. It's a tough situation. It is getting more and more absurd. It's sad, so sad. Why can't we can talk it over? How it seems to be when sorry seems to be the hardest word.
sad, so sad. It's a tight situation. It is getting more and more absurd. It's sad, so sad. Why can't we get talk it over? And what seems to be when sorry seems to be the hardest Біз таушырыбызны олғата девам етіріп, енді татарша жыр бүләк етегелі тамашашыларыбызға Эльнар. Рәхимет. Ураған yoluna мен ураймын, ізлеріңе төгем көз нұры. Сен сулаған язны мен сулаймын. Қайдағына өзі көз нұры. Қайдағына өзі көз нұры. Сен сүйелген талға мен сүйелі, бірлерге қоям көз нұры. Сен сүйелген желге мен сүйелі. Қайдағына өзі көз нұры. Қайдағына өзі көз нұры. Кімнергіне аңар Dumanlansa yaktım göz nurum. Jiller güne suya şaşlarımı. Qaydağına uzun, qaydağına uzun göz nurum. Qaydağına uzun, qaydağına uzun göz nurum. Эльнар Миранов студиябызның қонағы. Рахмат бек зор, Эльнар. Һәм бик зор рахмат айтасым келә сені оқытқан оқытушыларға, сенің белән шөгыльләнгән педагогларга. Һәм
Табигатькә дә бик зур рәхмәт әйтергә кирәктер бу очракта. Чөнки менә шушы талант табигаттан бирелә. Шулай дип уйлыйсыңмы үзең? Әллә инде күптә тырышлык кирәкме? Табигат биргән белән генә булмый микән? Җитәме табигат биргән белән генә менә шулай җырлап йөрергә мөмкинме? Әллә инде күп тырышлык куярга кирәкме? Табигать кенә түгел инде баш булырга тиеш һәрбер җырчыда. Чөнки менә бик күп җырчылар шундый матур тавышлылар, әмма ләкин алар үз тавышын, үз талантын ача алмыйлар. Менә кайсы чарада инде дөрес булмаган укытучылар. Бозорга мөмкиннәр тавышына, дөрес юнәлешкә кертмәскә мөмкиннәр. Һәрбер җырчы үз тавышын, үз манерасын, үз тесситурасын табарга тиеш дип уйлыйм инде. Чөнки менә хәзер мин баритон булып җырлый башласам бит инде ул минем тавыш булмый. Ул бит инде уже искусство. Менә сорамакчы идем. Ул ясалма була. Ясалма. Синең иң югары алган нотаң һәм иң түбән алган нотаң. Әйт әле шуларны. Ничек әйтим икән? Ул настроениедән тора. Кәефкә дә бәйлеме? Кәефкә дә бәйле. Кайсы бер чакта мен шундый, шундый мира прям шундый тавыш белән җырлыйсың, теге особенно. Әйдә күрсәт әле максималь мөмкинлекне, әйе. Югары һәм түбән. Менә ул инде, конечно, бик түбән нота түгел. Ул теге шундый, ничек әйтим икән? Мисәле түбән җырлаганыңны хәтта күз алдыма да китерә алмыйм әле монда. Менә мин үземдә Ләкин бу инде синең өчен түбән санала. Бик түбән саналамы? Вилли ярдәмгә килә безнең. Вильчервинский ярдәмгә килә. Карыйбыз нинди түбән. Бәлкем до. Юк. Менә до. Бу синең өчен түбән булды. Аңлашылды. Рәхмәт. Теге Тони Брекстон кебек шулай да җырлап була. Мин инде иң югарысын сорамыйм. Чөнки иң югарысы мен хәтта күз алдыма да китерергә. Югарысы мин күрсәтмим инде монда. Микрофоннар хәзер. Кирәкми торгандыр. Чөнки синең мөмкинлегеңне без күз алдына китердек. Илнар, син бит инде опера партияләрендә җырлыйсың, беләсең, алай гына да түгел, синең әле хореография белемеңдә булуына мин шаккаттым. Әле тамак төбең белән җырлый белгәнне дә ишеткә шаккатуның гомумән шиге булмады. Шулай дамыни? Тамак төбе белән теге җырлый, бик җырлый алмыйм. Ул теге ничек әйтим икән, вокал терминында ул свистковый нота дип атала. Әлеге көндә мин аны бик теге үзләштермәдем. Менә шундый ничек әйтим икән, үземнең җырлавымны шул тамак төбе белән ул кайчан әле мин 8 яшьләрдә шулай җырлый башладым. Тойдың? Тойдым, менә ничектер үзе китте, бөтен кеше миңа әйтәләр, ничек син шулай эшлисең, син менә ничек, мин үзем белмим ничек эшләгән. Бәлки без монда биреп тә бетерә алмаганбыздыр. Нишләп утыра булар дип караучылар, тыңлаучылар булар. Сызгыру булмады бу. Илнар менә бу тавышларны, бу сызгыру тавышын ул тамак төбе белән җиткерде. Мин шаккатып утырам, Илнар. Бу бит белмим, монда сүзләр генә җитми торгандыр. Мин бу кадәр шаккатканым булмагандыр, мөгаен, тормыш дәврендә, чөнки син сәер кеше. Син шуннан да сәер. Сәерлек ул иҗатта булырга тиеш дип саныйм мин. Килешәсеңме? Үпкәләмисеңме минем әйткән сүзләргә? Юк. Үзем дә әйтәләм сәер кеше дип. Шуннан да без иҗат кешеләре, сәер кешеләр. Сәхнәдә тапшыру Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Ә безнең студиябызда Илнар Миранов һәм без аның җырлавын тын алмыйча тыңлыйбыз. Рәхим итегез, чираттагы җырыгызны бүләк итегез.
Су буйынан әнкәй кайтып килә, каз каурыен алган кулына, чәчләренә җылы карлар булып, талмамыгы ява тынгына. Чәчләренә җылы карлар булып, талмамыгы ява тынгына. Хәтерлиме, әнкәй, күпме еллар шушы сукмаклардан узганын, izlәп төштем икән сагынып ул, чишмәдән су алган кыз чагы. Шул чакларга алып китәр сыман, атлар уйнап чаба үзәннән. Туган җирләр әнкәй белән бергә бик үзгәргән, инде үзгәргән. Туган җирләр әнкәй белән бергә бик үзгәргән, инде үзгәргән. Су буеннан әнкәй кайтып килә, каз каурыен алган кулына, чәчләренә җылы карлар булып, талмамыгы ява тынгына. Чәчләренә җылы карлар булып, талмамыгы ява тынгына. Син үлгәнче мине сагынырсың, күз алдымнан китмә гомергә. Минем сөю яклы хәтер булып, синең белән йөрер гел бергә. Минем сөю яклы хәтер булып, синең белән йөрер гел бергә. Ни булса да мәхәббәтебезгә тап төшмәде, кердә кунмады. Безнең сөю, безнең яратулар онытырлык кына булмады.
кеше мине сагынырсың, минут сайын мине күтәрсең, мине эзләргә дип диңгезләргә, сахраларга чыгып китәрсең, мине эзләргә дип диңгезләргә, сахраларга чыгып китәрсең. Ни булса да мәхәббәтебезгә тап төшмәде, кердә кунмады. Безнең сөю, безнең яратулар онытырлык кына булмады. Тыңда алмыйча тыңлый торган җырчылар була. Яшь кенә булуына да карамастан, нәкъ шулай тыңларга мәҗбүр итә. Җырлый белә, җырлый ала, тыңлавы рәхәт. Сезгә ничектер, миңа шулай. Яшь булуына да карамастан, менә шушындый безнең классик әсәрләребезне үзенең иҗатына, репертуарына керткән шушы егеткә алга таба да уңышлар телисе килә. Сезгә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шушы студияда бик яхшы энергетика, җырлавы кайф. Кайф татарча ничек була? Кайф. Кайф була, рәхәт була, әйме? Рәхәт, шундый рәхәт менә бу студияда җырлап утыруы, сезнең белән аралашуы. Сезгә зур рәхмәт. Сәхнәдәш, сәхнәдәш, Айгөл белән бергә